Шәриф Камал. Гөлшәһрә. Ничек ғәйет көн булды исә, минем бала чағым, хосусан бала чағымдағы бер билгеле ваҡиға исемә төшә. Мин инде 8 йәшләрдә булғанмын, әнкәйем үлде. Әткәй аңардан 5 йыл элек үлгән. Аның үлгәнлеген хәтерли алмыйм. Әнкәй үлгәндә минем ҡайғы-хәсрәтем, әлбәттә, балаларча, ифрат дәрәжәдә ҡурҡыуҙан ғибәрәт иде. Гүяки бөтөн донъя җимерелгән кебек булды. Әнкәй дә үлеп, мин бөтөнләй үксез ҡалғас, әнкәйнең абыйсы Сафый абзый мине үҙ өйөнә алды. Мин аларға күчкән көнне Сафый абзыйның хатыны җиңгәй ни өчөндөр миңа ҡашларын җыйырып ачулы күҙ белән ҡараны. Аларның үзләренең дә 2 ҡыҙлары бар иде. Берсе минең белән тиң, берсе миннән кечерәк. Әнкәй үлмәстән элек ҡай чағында без аларға киләдер идек. Ул ваҡыт җиңги мине ярата торған иде. Без әнкәй белән ҡайтырға хәзерләнгәндә, ул «Гөлшәһрә ҡалсын, Нәғимәләр белән бергә уйнар, күңеле ачылыр, өйҙә ялғыз ғына эше-поша торғандыр», дип сөйләнеп, мине әнкәйҙән алып ҡаладыр иде. Дөрөҫтән дә, аларда Нәғимәләр белән ҡурсаҡ уйыннары, ҡашыштан уйынлаулар бик ҡыҙыҡлы була. Без ни хәтле уйнасаҡ та, җиңги бер дә ачуланмай иде. «Ҡара, Нәғимә, Гөлшәһрәгә тейә күрмәгеҙ», дип, тәртип боҙмауын ғына күҙәткәле иде. 1-2 көннән соң мин, әлбәттә, үзебезнең өйне, әнкәйне сағынам. Уйнайсым килмәй башлай. Ул ваҡыт җиңги мине озата иде. Менә бер ваҡыт әнкәй үлде. Мин аларға килдем. Сафа абзый үҙе китерҙе. Бу ваҡыт җиңги әүәлге җиңги түгел. Ул былай үҙгәрмәгән, шундай уҡ тулы бәҙәнле, матур йөҙлө иде. Ләкин аның күҙләре бик төҫмөрсөз һәм дә ҡашларын әллә нисек бик ҡыҙыҡсыз рәүештә төшөрөп тора иде. Ул миңә бер генә мәртәбә ҡашларын салындырып ҡараны да, аннан соң бер дә ҡарамай башланы. Мине бөтөнләй күрмәгәнгә салыша иде. Мин хәзер аның мине яратмағанлығын сизә идем. Ләкин ни өсөн яратмағанлығын белмәй аптырый идем. Ул элек әнкәй үлмәстән борон минем сөйләнеүемне ярата. Сөйләтә, сораша, башымнан сыйпый иде. Хәзер дә мин аның күңелен табу ниәте белән сөйләнә башласам, ул ачулана. Ярый, балалар күп сөйләмәй, дип сүземне бүлдерә. Башта аның бу ҡыланышына бик күңелем бозолоп йыглый башлаған идем, ул тағын артыҡ ачуланып, «Йығласаң, шығарып ҡар эченә ташлармын», дип ҡышҡырҙы. Мин ни хәтле туҡтарға тырышсам да, тиз үк туҡтай алмадым. Җиңги мине ҡулымнан өстерәп ишектән сығарҙы, ләкин ҡар эченә ташламаны, илтеп аш өйөнә ябып ҡуйҙы. Кис, аш өйө ҡараңғы иде. Мин үҙ тауышымдан үҙем ҡурҡып йығлауҙан туҡталдым. Ишекне дә ача алмағас, ҡурҡҡанымнан иҙәнгә ҡапланып яттым. Шунда йоҡлап киткәнмен. Шундан соң җиңгидән мин бик ҡурҡа башладым. Бу ҡурҡыу әнкәй үлгәндәге ҡурҡыуға оҡшай иде. Гүя һәр көн әнкәй үлә иде. Иртә белән җиңги Нәғимә белән Зәйнәпнең битләрен юҙырып, сәсләрен тарый. Мин ситтән генә ҡарап көтөп торсам да, ул мине бер дә күрмәгән төҫлө эшенә китә иде. «Синең әнкәң юҡ, синең сәсең таралмаған, синең сәсең туҙған, шәбәләнгән», дип, Нәғимәләр мине мыҫҡыллайҙар. Мин аларға ҡаршы ни әйтергә белмәгәннән, «Минем сәсемне әнкәй тарыйҙыр иде», дип, батыр ғына яуап бирә идем. Алар мине хәзер үҙләре белән бергә уйнатмай һәм бергә ятҡырмай ҙа иделәр. Аның сәсендә әллә ниләр бар, ди иделәр. Шул көйө нисә ай үткәндер, ансын инде белмим. Бер ваҡыт ғәйет көн булды. Ғәйет көн буласағын мин бер нисә көн әүәл үк белгән идем. Чөнки Нәғимәләр әнкәләренең аларға бәйрәмгә яңа күлмәкләр теккәнлеген маҡтанып сөйләй иделәр. Мин дә ғәйетне эштән генә сөйөнөп көтә идем.
Гүяки миңа да гаеттә ниндидер сөенеш, ниндидер шатлык булачак төсле тоела иде. Шатланырга өйрәнгән идем. Хәзер дә шулай булырга тиешле кебек тоела иде. Әнкәй кайтып килсә, менә шәп булыр иде дигән кебек, әллә нинди үзем дә ышанмаган, ләкин бик ләззәтле уйлар минем башыма килә иде. Менә бер вакыт гает көн. Сафый абзый гает намазына китте. Минем әнкәм юк, килмәгән иде. Җиңги Нәгыймә белән Зәйнәпнең башларын майлап тарагач, яңа калфаклар, яңа күлмәкләр кидерде. Алар бик матурландылар. Башларындагы ленталаргача яңа иде. Җиңги аларның икесен дә кашларыннан, күзләреннән үпте. Мине үпмәде. Китте. Синең күлмәгең яңа түгел, чәчең дә тора алмаган, диде Нәгыймә. Минем әнкәем юк бит, килмәде дидем. Үзем әллә нишләп киттем, чыдаша алмый кычкырып еглый башладым. Җиңги килеп җитте. Нәгыймә озайтып кына: "Әнкәй, ул әйтә, минем әнкәем юк ди, үзе шуннан еглый", диде. Мин туктарга тырышам, ләкин туктый алмый идем. Җиңги мине кулымнан тотып алып китте. Минем тышка чыгарып ташлый дип котым очты. Ул мине тышка чыгармады. Үз бүлмәсенә алып керде. Менә мин хәзер сиңа әнкәң булам. Гает көн алай егларга ярамый, диде. Ул бик һәйбәтләп минем чәчемне тарады, күлмәгемне алыштырды. Менә, диде, нинди яхшы кыз булдың. Гает көн егларга ярамаганлыкны белмисең ахрысы. Минем әле дә ярсылануым бетмәгән иде. Беләдер идем дә, син Нәгыймәләрне үптең, мине күрмичә киттең. Әни мине үбәдер иде. Мин шуның өчен егладым, дидем. Җиңги мине кочагына алып байтак вакыт сөйде. Ул мине үбә, мин аны Нәгыймәләр янына алып килгәч, менә Гөлшәһрә дә минем кызым була. Мин аны сөям, бергә уйнагыз, минем Гөлшәһрәгә тимәгез, диде. Шул гает көненнән башлап, хакыйкатьтә ул мине үз кызлары белән тиң күрә башлады. Мин дә аңардан курыкмый, чын күңелдән аны сөя башладым. Ул миңа тәмам үз анам кебек иң якын, иң сөйгән, иң кыйммәтле бер кеше булды. Хәзер инде ул картайды. Хәер, гаеттә киявем белән аның гаетләрен мөбарәкләргә барабыз. Гает көн аның кулларын үбеп хөрмәт кылуны хаятымның ләззәтле генә дакыйкаларыннан саныйм. Чөнки ул дакыйкаларда минем әллә кайчангы нечкә хиссиятем яңадан кузгала. Шул мөбарәк карчыкның бер вакыт минем җимерелгән хәтеремне төзәтүе, кочаклап алып, үбеп: "Еглама, син минем үз кызым, мин сине сөям, бәгърем", дип әйтүләре исемә төшә. Бу кечкенә маҗараны бер гает кичендә миңа сөйләгәннәр иде.